Укыту ике тапкыр өйрәнү мөмкинлеге. Француз скульпторы Жозеф Юбер шулай дип әйткән. Без остазлык темасын дәвам итәбез. Укытучылар, укучылар, мәктәп һәм югары уку йортлары тормышы турында сөйлибез. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Алдагы минутларда укытучы тормышы мәктәп эскәмиясеннән Татарстан җыены остазларны һәм укучыларны ничек берләштерде? Туган ил телне белүдә Россиядә иң яхшы туган тел укытучысы кем булды? Самокатларга юл бармы? Россия мәктәпләрендә электр самокатларында йөрү дәресләре кертелерме? Татарстанда укытучы булу шәп дигән психологик-педагогик сыйныфлар җыены узды. Очрашу дистәләгән укучыларны һәм укытучыларны, шулай ук республиканың мәгариф оешмалары җитәкчеләрен берләштерде. Исегезгә төшерик, Татарстанда психологик-педагогик юнәлештәге профильле сыйныфлар шилтәре үсеш ала. 150 мәктәптә 180 сыйныф. Аларда үз тормышларын педагогика белән бәйләргә ниятләгән 3500 артык бала белем ала һәм 200-дән артык сыйныф җитәкчесе эшли. Җыен педагог һәм остаз елына багышланган чаралар кысаларында узды. Максаты җәмәгатьчелек игътибарын укытучы һөнәренә җәлеп итү, үз билгеләнүдә һәм һөнәри кызыксынуларны үстерүдә ярдәм итү. Катнашучыларның игътибарын нинди мәйданчыклар җәлеп итте һәм ни өчен укытучы булу гади дисәң, гади түгел икәнен Энҗе Габидуллина сөйләр. Укытучы булу шәп. Шушы девиз астында Татарстанда беренче тапкыр психология һәм педагогия юнәлеше буенча профильле классларда укучылар өчен слет үтте. Укучылар, укытучы, методист, остаз һәм класс җитәкчеләре катнашкан слет КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты базасында оештырылган. Бу юкка түгел, чөнки нәкъ менә әлеге институт билингваль һәм полилингваль белемле укытучылар әзерли. Елына 3000 югары һәм урта белемле укытучылар чыгарабыз. Безнең билингваль һәм полилингваль белеме яшь укытучылар күп очракта мәктәпләрдә кала. Ул 85%-ны тәшкил итә. Бу безне сөендерә республика укытучыларга гел ярдәм итеп тора. Дәүләт хисабына хәзерге көндә 745 студент белем ала. Шуңа да карамастан республикада профессиональ кадрлар кытлыгы сизелә икән. Министр әйтүенчә, мәктәпләргә рус теле, математика, химия, физика, инглиз теле укытучылары җитми. Нехватка учителей, она есть. Укытучылар барыбер да җитеп бетми. Әмма бу республика мәктәпләре укытучыларсыз калган дигәнне аңлатмый. Берләштерүләр хисабына без ул ихтияҗларны канәгатьләндерәбез. Безнең бурыч бу мәсьәләгә игътибарны арттыру, республика мәктәпләрен укытучылар белән тәэмин итү. Слет 2023 елда Россия президенты тарафыннан игълан ителгән укытучылар һәм остазлар елының бер чарасы да. Яшьләрдә укытучы һөнәренә мәхәббәт уяту слетның максаты. Биредә республиканың 150 мәктәбеннән 180 класс, 3500 укучы һәм 200-дан артык класс җитәкчесе катнаша. Ел укытучысы бәйгесенең төрле елгы җиңүчеләре профильле классларда укучыларга остаханәләр күрсәтте. Спас районы Искәрәҗәп мәктәбендә укучы Алина Михатипова инглиз теле укытучысы булырга тели. Укытучы һөнәренә мәхәббәт аңа әнисеннән күчкән. Миңа балалар белән эшләү, аларны нәрсәгә дә булса өйрәтү, ошый, кемнедер нәрсәгәдер өйрәтү миңа рәхәтлек бирә. Укытучы булу җаваплы хезмәт, ул киләчәк буынны үстерү дигән сүз. Син нәрсәнедер булдыра алмассың кебек тоелырга мөмкин. Миңа калса авырлыклар киләсе адымны дөрес якка ясарга өйрәтә. Бөгелмәдән килгән классташ егетләр Динар Борханов белән Вилдан Харитдиновларның да нәселләрендә укытучылар күп. Укытучы профессиясендә егетләр әз булуда аларны куркытмый. Ир ат укытучылары күп түгел. Хатын-кызлар белән чагыштырганда бик аз. Аларның фикердәве, укытучы методикалары да башкача. Педагогия юнәлешенә күпчелек кызлар укырга керә. Шуңа күрә егетләр рәхәтләнеп бу өлкәгә үтеп керә ала. Мужчин профессии мало не хватает, и поэтому Укытучылык өлкәсендә ир-атлар җитми. Хатын-кызлар алар әни кебек йомшак булалар. Ир-атлар кырысрак, алар шулай тәрбияли дә. Шуңа күрә дә технологлар, физик директорлар күбесе ир-ат. Чөнки алар хатын-кызларга караганда кырысрак. Слетта күтәрелгән тагын бер мөһим тема – укытучы профессиясенең дәрәҗәсен күтәрү. Яшьләрнең кызыксынуын арттыру өчен һөнәрнең авторитеты да югары булырга тиеш. Укучылар, әти-әниләр тарафыннан кыерсытылу, дәүләт тарафыннан якланмау укытучылыкның төп проблемалары. Профессия укытучы авыр һөнәр шул ук вакытта бик кызыклы да. Миңа калса, укытучы булырга теләгән балалар үзләренең педагогларыннан илһамланалар. Укытучылыкның дәрәҗәсен күтәрергә кирәк. Тик әгәр дә укытучы балалар өчен авторитет булса, алар арасында дустана мөнәсәбәтләр урнашса, барысы да әйбәт булачак. я думаю, что авторитет учителя низкий, потому что Мин укытучыларның авторитеты түбән дип уйлыйм. Элек үзенең җитешсезлегендә укучы гаепле булган. Хәзер киресенчә, чөнки әти-әниләр балаларын яратып, иркәләп, аларның кызлары я уллары иң яхшылар дип үстерәләр. Нәтиҗәдә бөтен гаеп укытучыга төшә.
Хезмәтенең кадере булмавы укытучыны үпкәләтә. Социаль ихтыяҗлар канәгатьләндерелмәүдә укытучы һөнәренең авырткан җире. Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин сүзләренчә, укытучылар хөрмәткә, саклауга һәм ихтирамга лаек кешеләр. Соцсетях обсуждают не только учителей, всех обсуждают. Социаль челтәрләрдә укытучыларны калган кешеләрне дә сөйлиләр. Анда эшләре булмаган кешеләр утыра. Әти-әниләр халыкның укытучыларны яманлап сөйләве яхшыга итмәячәк. Ата-аналар белергә һәм аңларга тиеш. Республикада һәм илебездә укытучылар ул яклауга, игътибарга, хөрмәткә һәм яхшы мөнәсәбәткә мохтаҗ категория. Чөнки укытучылар кулында киләчәк, киләчәк безнең балалар. Балаларны кемнедер гаепләп, уңышсызлыкларының сәбәбен кемнәндер эзләтеп тәрбияләү ул бик зур хата. Укытучы булу шәп. Шушы девиз астында үткән слет нәтиҗәләре киләсе елларда билгеле булыр. Укыган чакта ук үзләренең тормышларын укытучылык һәм мәктәп белән бәйләргә әзер торган укучылар бу һөнәрнең чыннан да шәп икәнен isbatlарлар. Татарстан чираттагы тапкыр туган телләр һәм якшәмбе мәктәпләре укытучыларының бөтен Россия конкурсын оештырды. Ул 2007 елдан башлап үткәрелә. Бәйге республиканың дәүләт телләрен саклау, өйрәнү һәм үстерү буенча дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында узды. Безнең төбәктә яшәүче халыкларның тел укытучылары катнашты. Мари, Чуваш, Мордва педагоглары, әлбәттә, рус һәм татар телләрендә мастер-класслар күрсәтүчеләр дә бар иде. Конкурсның читтән торып үткәрелгән этабында Татарстан районнарыннан 70 туган тел укытучысы һәм Россия субъектларыннан 12 татар теле һәм әдәбияты укытучысы катнашты. Соңгы этапка 50 туган тел һәм әдәбият укытучысы үтте. Финал Казанда 27-нче гимназиядә узды. Эльвина Минабетдинова тулырак. Тухя, хушпу, масмак. Шулай итеп, Чуваш баш киемнәре атала. Үз чыгышын Галина Кудряшова аларга багышлады. Ул туган тел укытучылары бәйгесенә Чүпрәле районнан килде. Галина Кудряшова Чуваш бизнесы башлангыч мәктәп балалар бакчасы директоры һәм укытучысы. Я сегодня представила свой проект, который выполняю вместе со своими детьми Бүген мин үземнең балаларым һәм аларның әти-әниләре белән башкара торган проектымны тәкъдим иттем. Проект Чуваш халкының мәдәниятен өйрәнүгә багышланган. Ул халкы мирасы дип атала. Без Чуваш чигүләрен, Чуваш баш киемнәрен кул белән чигү нигезләрен өйрәнәбез. чувашской вышивки, чувашских головных уборов. Изучаем основы ручной чувашской вышивки. Галина Кудряшова сүзләренчә, күрсәтү өчен әйберләр күп. Үз эшләрен төрле күргәзмәләрдә күрсәтү аның өчен гадәти эш. Катнашучының туган авылы Чуваш. Барысы да туган Чуваш телендә иркен сөйләшә. Халык телне, мәдәниятне, гореф-гадәтләрен хөрмәт итә, балаларын да өйрәтә. Галина Кудряшованың осталык дәресендә борынгы Чуваш саклаучы бүтигә багышланды. Мастер-класс я показывала вчера. Мин кичә чуашларның йортны һәм гаиләне явыз рухлардан саклаучы бити әзерләүләрне турында осталык дәрес күрсәттем. Ул хирцут дип атала. Саклаучы битиләр ул мәҗүсиләр калдыгы. Мәҗүси диннән калган, мәҗүсилек элементлары алар әле дә авылда сакланып калган. Алар бар, хәтта Масленица, Шиварни да мәҗүси бәйрәме. Ә менә Валентина Юнысова проекты Мари баш киемнәренә багышланды. Катнашучы Кукмара районнан килде. Мари баш киеме турында Валентина Юнысова үзенең башлангыч сыйныф укучыларына сөйли. Алар бергәләшеп хатын-кыз баш киемнәрен чигү белән шөгыльләнәләр. Мари телендә алар нашмак дип атала. Бәйгедә катнашучы осталык дәресе Мари чигүләре буенча үткәрде. Как и другие основные предметы, у нас также идет... Башка фәннәр кебек бездә Мари телен өйрәнәләр. Телебезне югалтмыйбыз, өйрәнәбез, төрле бәйгеләрдә катнашабыз. Валентина Юнысова актив иҗтимагый эшчәнлек алып бара. Бәйгеләрдә катнаша, Мари ансамблендә җырлый. Аның сүзләренчә, бу халык мәдәниятен саклау өчен зарур. Шулай без түгәрәк уен дигән өлкә күләмендә үткәрелгән. Бәйгедә Татарстан халкы гына катнашмады, ләкин башка төбәкләрдән дә укытучылар. Мәсәлән, Гүзәл Тимеркаева Казанга Төмән өлкәсеннән килде. Аның чыгышы темасы халкымның мирасы фольклорына багышланды. Мондый теманы катнашучы юкка гына сайламады. Мәктәптә ул татар фольклоры түгәрәген алып бара. Хәзерге вакытта менә бой мирасыбызга, фольклорына нигезләнеп белем төзү процессы инде бик актуаль дип торабыз, чөнки балаларның эстетик, әхлакый үсешенә менә ул туклыклы бер нигез булып тора фольклоры татар халкының.
Этномәдәни компонентлы мәктәпләр Гүзәл Тимеркаева сүзләренчә төбәктә 50-гә якын. Туган тел укытучылары алдында мөһим һәм катлаулы бурыч тора. Яшь буын арасында үз мәдәниятен һәм телен алга сөрү һәм саклау. Без татар теле укытучылары шушы татар телебезне сокларга, балаларда мәхәббәт уятырга төп бурычыбыз. Шуның өчен төрле чаралар уздырабыз. Татар теле һәм әдәбияты дәресләре безнең төбәктә укыту планына кертелгән. Менә шушы чараларда инде татар халкыбызның милли бәйрәмнәрен, йолаларын, гореф-гадәтләрен үтәбез, халык авыз иҗатын үтәбез һәм балаларда менә шулай чаралар үткәреп мәхәббәт уятабыз. Туган тел укытучылары бәйгесе берничә этапта үткәрелә. Катнашучылар дәрес, осталык дәресе һәм проект өчен әзерләделәр. Бәйгенең йомгаклау этабына 50 туган теле һәм әдәбияты укытучылары үтте. Алар арасында 27 татар, 9 урыс, 6 чуаш, 5 мари, 2 удмурт һәм 1 туган мордва теле укытучылары. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы 29 мартта узды. Транспорт белгечләре Россия мәктәпләрендә электр самокатларда йөрү дәресләрен кертергә тәкъдим итә. Моны оештыру мөмкинме? Минем хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр. Алдагы минутларда кызыклы тәнәфес, мәгариф, фән һәм балачак дөньясыннан мавыктыргыч яңалыклар турында рубрика. Сәлам дуслар, апрель айы ул һичшиксез Юрий Гагарин һәм беренче тапкыр кешенең галәмгә очуы белән үзенчәлекле. Кечкенә вакытта кем генә космонавт булырга хыялланмады икән. Кемнеңдер бу хыялы әле чынга ашыр. Шуңа күрә дөрес максатлар куегыз. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм без башлыйбыз. Безне узату йоласы Омск шәһәренең татар яшьләренең Аю дип аталган берлеге бик кызыклы бәйрәм үткәргән. Бер төркем яшьләр Иртыш елгасы буенда милли киемнәрдән Быз узату чарасында катнаша. Монда алар төрле уеннар уйный, җырлар җырлый һәм унытылган йолаларны искә алалар. Шуларның берсе, мәсәлән, элек ташу вакытында боз өстенә салам салып, аны яндыра торган булганнар. Бу эшне башкарганда теләкләр теләгәргә дә кирәк диләр. Миңа калса, бу бик шәп традиция. Элек бит авылларда боз узату зур бәйрәм иде үзе. Халык яр буена төшеп, тамаша кылганнары әле дә хәтердә. Әфәрин Аю берлеге вәкилләре. Тамчы тама, түгелме? Тамчы тамса, ястар язлар килеп җитә, түгелме? Тамчы тама, матур язлар килеп җитә, түгелме? Алар кайта сүз самокатлар хакында. Көннәр җылыту белән алар Кобаттан шәһәр урамнарында күренә башлады. Тик менә бу транспорт белән хәлакәтләр дә еш кына булып тора. Шуңа күрә самокатларга каршы көрәш елдан-ел көчәя. Чираттагы тәкъдим Россия транспорт министрлыгыннан. Алар исә мәктәпләрдә үк самокатта йөрергә өйрәтү дәресләре кертергә тәкъдим иттеләр. Бу исә факультатив булырга мөмкин диләр. Бәлки авариялар саны чыннан да кимер. Шәп фикер бит. Сөйгәнен эзли. 3 яшьлек бу исемле малай музейда бер кыз белән таныша. Тик күрәсең номерын алырга өлгерми. Әнисе сүзләренә караганда, ул көн саен бу кыз турында сөйли. Аны сагына һәм бик нык юксына икән. Әни кеше улына ярдәм итәргә була. Ул социаль челтәрләрдә махсус аккаунт булдырып, кызны эзли башлый. Бу эшкә дуслары һәм битараф булмаган кешеләр дә кушылган. Бу үзенең сөйгәнен табыр дип ышаныйк. Беренче мәхәббәте җаваплы булсын иде. Бүгенге менә шулар иде, очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Сез шулай ук безнең социаль челтәрләрдә яңалыкларыгыз белән уртаклаша аласыз. Сезне көтеп калабыз. Уртача укытучы сөйли, яхшы укытучы аңлата, күренекле укытучы күрсәтә, бөек укытучы рухландыра. Британия сәясәтчесе дипломат Уильям Уорд шундый матур сүзләр әйткән. Сезгә дә үз юлыгызда остаз, илһам бирүче укытучы табарга телибез. Сау булыгыз.